әзер алып бетерәләр. Менә бу кадрларга карагач, беренче ярминкәнең ни кадәр популяр булуын аңлыйсың. Инде дистә еллар шушы вакытта оештырылуына карамастан, бер кайчанда бу кадәр ажиотаж күзәтелмәгән. Бүгенде монда полныйды. Күп мал килдегез. 10 поддон, 10 тонна. Тиз алып бетерделәрме? Тиз алалар, ана. Күп кеше. Тона итен алдым, свежий. Яш тона ите. Бахасынчик. Бәясе әйбәт кенә, ну, в смысле нормально, средний. Казанда иң зур чират шикәр комына җыела. Монда аны хөкүмәттән алдан вәгъдә ителгәнчә килограммын 60 сумнан саттылар. Ихтыяҗның зур буласын алдан чамалап, 93 тонна шикәр комы, 50 тонна он, 2 тапкырга күбрәк сөт китерелгән. Барсы да алай, без дә алдык инде, бәяре диләр бит. Bu akşam var bizden. Men üstüge jilekler neseler satmayayım, kamputlar var, neresi gerek olur. Kimde kimde jirmezke, kimde uçtattırmazka bir katlığa җитәрлек әйбер алды. Министрлыкта беренче ярминкәләр генә шундый чиратлар белән узар дип фаразлыйлар. Аннары халык тынычланачак. В следующей неделе опять будет такой же завоз. Киләсе атнада тагын шул кадәр күләмдә продукция тәкъдим ителәчәк. Бер ярминкәдә машина өстенә машина куеп булмый бит инде. Иминлекне дә тәэмин итәсе бар. Бер машинада товар беткәч, аны алыштырып булмый, чөнки бөтен җирдә халык. Ярминкәдә техника иртәнге 4-тән тезелә башлый. Ул бит 3 кенә машина түгел. Казандагы 15 сату мәйданына узган шимбәдә 600 машина килде. Вот по итогам субботних ярмарок в Казань на 15 точек было завезено 600 машин продукции. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында әйтүләренчә, шикәр комы һәм онга ихтыяҗны халык үзе барлыкка китерә. Республикада әлеге товарлар җитәрлек. Татарстан президенты кушуы буенча төбәктә әлеге продукцияләрнең резерв фонды булдырылган. Ярминкәдә шикәр комы 60, он 35, карабдай уртача 90 сумнан сатылды. Алдагы атналарда да шулай булачак. Алар белән республикадагы 2 шикәр заводы һәм дистәләгән он тарттыру оешмасы артыгы белән тәэмин итә. Кайбер шәһәрләрдә яшәүчеләрнең теләге бар. Ассортимент побольше желательно. Ассортимент киңрәк булсын иде. Ит бер генә җирдә сатыла, башка товарлар азрак. Конечно, почаще бы делали ярмарки. Ярминкәләрне ешрак ясасыннар иде. Бездә бик сирәк була. Зәй шикәр заводы якын булса да, монда бүген хәтта шикәр комы да юк. Китертергә кирәк. Бүген министрлыкта әйтүләренчә, ярминкәләрдәге товар төрлелеге өчен район хакимияте җавап бирә. Сораулар булган шәһәрләргә министрлык үз киңәшләрен бирәчәк. Халыкны киләсе ярминкәләрдә көтәләр. Я надеюсь все-таки, что потихонечку ажиотаж спадет. Хәзер ажиотаж әкренләп кимер дип өметләнәбез. Сәүдә сәнәгать министрлыгы статистикасыннан күренгәнчә, шикәр белән онга ихтыяҗ кими башлады. Чөнки алар бит инде гел кирәк әйбер түгел. Ярма, он көйләргә дә мөмкин. Әгәр дә кемдә булса яшелчәне подвалда саклый икән, язын ул шерергә мөмкин. Без сатуга тулысынча әзер. Может, поэтому на самом деле мы готовы. Бу атнада да ярминкәләр гадәттәгечә шимбә узачак. Президент кушуы буенча алар 23 апрельгә кадәр дәвам итә. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.